أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله تعالى أيتا قرآن دا وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. هم سزغا غيلمنان بيك وزغنا بيرلددي. هر نرسان بلوشي غاليم تشتا بلغانن دا اشتا بلغانن دا واشق بلغانن دا ياشرن بلغانن دا هر بر غيلمنان خجاسي هم إياسي هر نرسان بلوشي الله تعالى. Әмма адам балаларына Аллаһ Таала ғилімнәрдән әзин генә бирде. Сезгә ғилімнәрдән, білімнәрдән бик аз гына бирелде ди. Аллаһ Таала әйтә: "Шәһид Аллаһу әннәһу ла илаһа илля һуа вәл мәлаикәт ва улул гылми қаиман бил қист". Әз генә бирелсә дә, шул әз генә ғилімгә, білімгә ия булган Әдәм балаларының дәрәҗәләре олы, ғилем иясенең дәрәҗәсе олы Аллаһ Таала каршында. Һәм шушы аятта әйтә, Аллаһ Таала шаһитлык кылды, Аллаһ Таала аннан башка һичбер илаһ юк икәнлегенә, һәм шулай ук шаһитлык кылдылар фәрештәләр, Аллаһтан башка илаһ гыйбадат кылынырга лайыклы зат юк икәненә, һәм шаһитлык кылды шулай ук гыйлем ияләре. Яни Аллаһ Тааланың барлыгына, Аллаһ кына гыйбадәткә лайык икәнлегенә шаһитлык китерә, һәм дә Аллаһ Таала бу турыда Коръәндә әйтә, һәм шаһитлыгы кабул ителә, яни ышанып, инанып, белеп, аңлап, ант итәләр, шаһитлык бирәләр Аллаһтан башка илаһ юк икәнлегенә Аллаһ Таала үзе, Аллаһ Тааланың фәрештәләре һәм гыйлем ияләре дигән. Яни гылым ияләре, билим ияләре Аллаһтан башка илаһ юк икәнене шаһитлык китерәләр, һәм бу Аллаһ Таала аларны шаһит итә, һәм бу Коръәндә әйтелә. Яни бу гылым ияләренең дәрәҗәсен күрсәтә. Аллаһ Таала үзе шаһитлык кыла фәрештәләр һәм гылым ияләре ди. Шушы аятны укыганнан соң Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям дә әйтте: "Ва ана галә зәлик минә шәһидинә я Рәбби". Әй Рәббем, мин дә, ягъни синнән башка илаһ юклыгына, синнән башка һеч бер нәрсәгә гыйбадат кылу тиеш түгеллегенә шаһитлык бирәм дип Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям шаһитлык бирде. Шаһитлык бирү ул ант итү, ягъни белеп, күреп, үз күзең белән күргән кебек, әйбер үзен күргән әйбергә шаһитлык бирелә, ягъни күреп, аны раслау. Һәм инде гылым ияләре, пәйгамбәрләр булсын, галимнәр булсын, үзләре күргән кебек Аллаһ Тааладан башка илаһ юк икәнлегенә ант итәләр, шаһитлык бирәләр. Аллаһ Таала шулай ук әйтә: "Әммән хуа канитун ана ал-лейли сажида ва каиман яхзарул ахирата ва йарджу рахмата раббих". Аллаһ Таалагә төннәрен буйсынып, Аллаһ Таалагә тәкъвалык кылып, Аллаһ Таалагә сәҗдә кылучылар һәм шулай ук кыям торучылар ахиреттен куркалар, ягъни ахиреттен сакланалар, ягъни ахирет газабыннан сакланалар һәм Раббыларының рәхмәтләренә өмид итәләр ди. Ягъни Аллаһ Таалагә ышанып, белеп, Аллаһ Тааладан куркып гыйбадат кылалар һәм Аллаһ Таалагәнең рәхмәтенә өмидләнеп, аңлап, белеп, Аллаһ Таалагәнең рәхмәтен, дәннәтен өмид итәләр. Шуның аркасында алар ихластан Аллаһка төннәрен гыйбадатлар кылалар һәм шулай ук, ягъни сәҗдә кылган хәлдә дә, һәм дә баскан хәлдә дә, кыям торган хәлдә дә ди. Аллаһ Таала шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллямга әйткән, әйтергә куша: "Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab". Әйт, әллә тигез булырлармы белүчеләр, гылым ияләре һәм белмәүчеләр? Ягъни Аллаһ Тааланы танып, белеп гыйбадат кылучылар һәм дә Аллаһ Тааланы
танымаучылар яки белмәүчеләр, мәгәр шушы айырманы, яни белүчеләр белән белмәүчеләрнең айырмаларын, аларның тигез булмавын, бу дөньяда да һәм ахирәттә дә тигез булмаячагын акыл ияләре генә аңларлар һәм исләренә төшерләр, ди. Акыл ияләре генә белерләр моның айырмасын. Шулай ук Аллаһ Таала әйтә: "Ярфагуллаһу аллазина аману минкум валлазина утул хилма даражат". Һәм Аллаһ Таала күтәрер иман китерүчеләрне сездән, Аллаһ Таалагә ышанучыларны һәм гылым ияләрен дәрәҗәләргә, ягъни югары дәрәҗәләргә, башкаларга караганда Аллаһка иман китереп, гылым ияләрен Аллаһ Таалагә танып, аңлап белеп гыйбадат кылучыларны югары дәрәҗәләргә күтәрер һәм бу дәрәҗәләр җәннәттәге югары дәрәҗәләр дип әйттеләр галимнар. Ни өчен инде гылым ияләре, белем ияләре Аллаһ Таала, ягъни гылым монда инде Аллаһ Тааланы танып, белү гылымы, аңлап, белеп Аллаһ Таалагә гыйбадат кылу, Аллаһ Тааланың газабыннан куркып, харамнардан саклану, Аллаһ Тааланың рәхмәтләрен, җәннәтләрен һәм дә әзерләгән ниғмәтләрен белеп, аңлап шуларга омтылу өчен Аллаһ Таала кушканнарны үтәү, тыйганнардан тыйылу, ягъни тақва булу, шушы дәрәҗәләр гылым ияләре өчен, шулар инде галимнәр була, белүчеләр була, ни өчен әзерләнгән дигәндә, Аллаһ Таала үзе Коръәндә аңлата, ни өчен аларга шундый дәрәҗәләр белем ияләренә, гылым ияләренә, ни өчен Аллаһ Таала аларны зурлаган. Аллаһ Таала әйтә: "Иннама яхшаллаһа мин гыбадихил гулама". Хаклыкта Аллаһ Тааладан курка, ягъни тақва була бәндәләрдән гылым ияләре, галимләре дигән. Аллаһ Тааланы танып белүчеләр, Аллаһ Тааланы яхшырак белүчеләр, Аллаһ Тааланың газабын беләләр, аңлыйлар һәм шуңа күрә дә харамнардан сакланалар. Һәм Аллаһ Таала нинди ниғмәтләр әзерләгән бу дөньяда нәрсә була, Аллаһ Тааланы танучыларга, белеп гыйбадат кылучыларга, аңлап гыйбадат кылучыларга бу дөньяда нәрсәләр әзерләнгән һәм ахирәттә нинди ниғмәтләр булачагын аңлыйлар, беләләр һәм аңлыйлар, һәм шуңа күрә дә шул әйберләргә омтылалар. Шуның өчен алар Аллаһ Тааладан ныграк куркалар, ныграк тақва булалар, гыйбадатларын ихласрак үтиләр һәм дә харамнардан сакланалар, шикле әйберләрдән сакланалар. Аллаһ Таала кушканнарны җиренә җиткереп үтиләр. Шуның аркасында аларга олы дәрәҗәләр әзерләнгән. Һәм пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм, ягъни пәйгамбәрләр дә гылым аз бирелде дигән Аллаһ Таала бәндәгә, шуңа күрә дә пәйгамбәрләр дә дуа кылган һәм Аллаһ Таала әйткән: "Ва кур рабби зидни гылма". Һәм әйт: "Әй пәйгамбәр, һәм инде аның кебек без дә Аллаһ Таадан сорыйбыз. Әйт: "Әй Раббым, миңа гылымымны арттыр" дип. Аллаһ Тааланы танып белү гылымын, Аллаһ Таалагә аңлап белеп гыйбадат кылырга, Аллаһ Таала тыйганнардан тыйылу, аңнап белеп. Абу Хурайра радиллаһу анһу дан китерлә, пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм дуа кыла иде ди: "Кан Расулуллаһ саллаллаһу алейһи ва сәлләм якул: "Аллаһумма нфагъни бима галламтани ва галлимни бима янфагъуни ва зидни гылман вальхамдулиллаһи аля кулли хал". Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм дуа кылган, һәм безгә дә бу дуаны кылу кирәк, сорау кирәк Аллаһ Тааладан: "Әй Аллаһ, миңа белгерткән гылымнарыңны файдалы кыл". Чөнки белем әлүл белү генә җитми, аның белән гамәл кылу, аны аңлап, аларны үтәү, шуның буенча гамәл кылу тиешле. Шуңа күрә дә: "Әй Аллаһ, миңа белгерткән гылымнарыңны файдалы кыл һәм миңа файдалы әйберләрне өйрәт, миңа белгерт һәм минем шундый гылымымны арттыр һәм һәр бер хәлдә дә, ягъни булганына белгәнем өчен дә, белмәсәм дә, Аллаһ Таалагә мактау булсын" дип, Аллаһ Таалагә хәмид кылу кирәк.
Вәлхамдулиллаһи аля кулли хәл дип. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйткән, ягъни кешеләр уйлаганча түгел. Гыйлем белем ул күп белү генә түгел, гыйлем ул белү ике төрле дигән. Әл-гылму гылмани, гылмун фил калби, фәзәке әл-гылмун нафиғу, ва гылмун галәл лисани, фәзәке хуҗҗатуллаһи галә ибни адәмә. Белем ул кешеләр әйтә торган, кешеләр сөйли торган белем ул ике төрле дигән. Берсе аның йөрәктәге, күңелдәге булган, күңелгә үтеп кергән белем, гылым, аң менә шул инде ул файдалы гылым дигән. Кешене гамәл кылырга итәрә, Аллаһ тәала кушканнарны үтәргә, тыйганнарыннан тыйылырга, һәм дә Аллаһ тәаланың рәхмәтенә омтылырга итәрә торган. Ихласлык бирә торган гамәлләрдәге гылым, ә икенчесе ул телдәге гылым дигән, ягъни сөйли торган мәгълүмат дип атала инде ул. Телдәге гылым, ягъни кешенең күп мәгълүмат белүе. Бу инде ягъни телдәге гылым, әгәр ул күңелгә үтеп кермәсә, теле белән кеше сөйли, ләкин күңелендә булмаса, гамәлендә күренмәсә, шагылмаса, үз-үзен тотышында, гамәлендә, гыйбадәтендә, әхлагында бу инде Аллаһ Тәаләнең адам баласына каршы булган дәлиле булачак дигән. Ягъни Аллаһ Тәалә аңа зиһен биргән мәгълүматларны отар өчен, күңелендә тотар өчен, Коръәннәрне ятлар өчен, ләкин ул аның белән гамәл кылмаган. Ул аңа файда китермәгән һәм Аллаһ Тәаләнең шушы адамгә каршы, мондый кешеләргә каршы дәлиле булачак, хуҗҗәте булачак, ягъни шиксез дәлил аларга каршы торачак кыямәт көнендә дигән. Шулай ук Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм кисәткән, ягъни шәригать гыйлемнәрен дә кеше дөнья өчен дә өйрәнергә мөмкин. Дөньяда ниндидер файдалар, дәрәҗәләр алыр өчен, яки ниндидер малга ирешер өчен, дәрәҗәгә яки инде мактаныр өчен, рия өчен, шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйткән: "Мән тәгәлләмәл гылмә миммә юбтага бихи вәҗхуллаһи тәгәлә, лә йәтәгәлләмуһу иллә лиюсыйбә бихи гарадан минәд дөнья, ләм йәҗид гарфәл җәннәти йәүмәл кыямәти". Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм бу хәдисендә әйтә: кем гылымны өйрәнсә, Аллаһ Тәалә ризалыгы өчен өйрәнелә торган, ягъни шәригать гылымын, белемен өйрәнсә, дөнья өчен, дөньялык өчен, дөньяда нәрсәгәдер ирешер өчен, ахирәт өчен булмаса, ул кеше кыямәт көнендә җәннәтнең исендә татымас дигән һәм шуңа күрә дә кисәткән. Гылым турында Ибн Мәсуд радиллаһу анһу сахабәләрдән әйтә: ليس الغلم عن كثرة الحديث ولكن الغلم عن كثرة الخشية. غلم ул күп сөйли, күп сөйләү түгел, ягъни телдәге гылым түгел, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйткәнчә инде. Ләкин гылым ул күп курку дигән, күп сөйләү түгел, бәлки күп курку, ягъни тәкъвалык дигән. Имам Малик әйтә: إن الغلم ليس بكثرة الرواية وإنما الغلم نور يجعله الله في القلب. Гылым ул күп риваят кылу, күп сөйләү, хадисләр сөйләү булсын, риваят дип аталган инде элек хадисләр сөйләү. Гылым ул күп хадис сөйләү, күп әйбер сөйләү түгел, бәлки гылым ул нур дигән. Аллаһ Тәала ул нурны, ягъни яктылык дигән, кешенең күңеленә сала дигән, кешенең күңелендә ул шагыла һәм күренә дигән. Ягъни Аллаһ Тәаләне танып белү һәм аңлап Аллаһ Тәаләгә гыйбадәт кылу. Шуңа күрә дә Имам Малик турында инде сөйлиләр, тарих китапларында әйтелгән. Аңа бер тапкыр 70 сорау белән килгәч, аның берсенә яки берничәсенә генә җавап бирә иде дигән. Чөнки төгәл белгән, аңлаган әйберләрен генә әйтә торган булган. Шуңа күрә дә кайбер очракта инде сорауларга җавап бирмәгән гылым ул һәрбер сорауга җавап бирү түгел, бәлки шушы белгәнең белән гамәл кылу, белгәнеңне кешеләргә ирештерү һәм тәкъвалык дигән шушы галимнәр. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм бит инде укый яза белмәгән, шушы күрсәтеп тора, аңа карап бит инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм
надан булган дип әйтеп булмый, укы яза белмәсә дә, ул Аллаһ Тәаләне танып белүчеләрнең иң күп гылымгә ия булганы, Аллаһ Тәаләдән иң курыкканы, иң күп белгәне җәннәт җәһәннәм турында Аллаһ Тәаләдән булган шәригать гылымнарын. Шуңа күрә дә гылым, белем ул күп дөнья әйберләре турында белү, күп мәгълүмат җыю түгел. Укый яза белү дә булмаска мөмкин, кеше укый яза белмичә дә аның гылымы күп булырга мөмкин. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйткән бер вакытны бит инде Йәмәндә бер кеше бар дигән, әгәр ул дуа кылса, аның дуасы кабул булыр дигән. Ягъни аның шундый гылымы булган, һәр бер кылган дуасын Аллаһ Тәала шунда ук дөньялыкта ук кабул итә торган булган. Ләкин инде аның исемен әйтмәгән. Кем икәнен. Һәм шулай ук Муса пәйгамбәр заманында бит инде Муса пәйгамбәрдән сорагач, иң күп белүче дөньяда кем дип сораганнар, миндер дип әйткән Муса пәйгамбәр, ләкин Аллаһ Тәала әйткән бит инде Хызыр турында әйткән пәйгамбәрдән дә күбрәк белүче кеше дә булган һәм булырга мөмкин. Аллаһ Тәәлә үзе генә белә, ләкин инде кешеләр аны күрмәскә, аңламаска мөмкиннәр. Шуңа күрә дә күп мәгълүмат булу, күп сөйләү ул гына әле гылымның, кешенең белеменең, акылының билгесе булып тормый. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйткән гылымнарның иң хәерлесе нинди турында: "Мән юридиллаһу бихи хайран юфаккиху фид-дин". Аллаһ Тәала кемгә яхшылыкны теләсә, хәерлене теләсә, ул аны динне аңлаучы фақих кылыр дигән. Шуңа күрә дә, ягъни шәригать гылымнарын аңлап белүче һәм аның буенча гамәл кылучы кылыр дигән. Һәм шулай ук Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә: "Әл-гүләма варасатул әмбия", гылым ияләре, Аллаһ Тәаләнең шәригатен белүчеләр, аңлап гамәл кылучылар һәм кешегә өйрәтүчеләр, шулар алар пәйгамбәрләрнең варислары дигән. Шуңа күрә дә гылым алырга омтылырга кирәк. Аллаһ Тәалә гылымнарны әз биргән, шул әз биргән гылымны да мөмкин кадәр тырышырга кирәк алырга. Һәм инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйткән хәдисләрне инде аларны беләсез дә, һәрбер мөэмингә фарыз, тиеш, бишектән алып ләхеткә хәтле гылым алу дигән, бу гылым инде Аллаһ Тәаләне танып белү гылымы, шәригать гылымнары. Аллаһ Тәалә фырсат биргәндә шуларны алырга кирәк. Шул кеше бәхетле була. Кемгә Аллаһ Тәалә хәерлене, яхшылыкны теләсә, ул шәригать гылымнарын белер, аңлар һәм аның буенча гамәл кылыр һәм башкаларга да өйрәтер. Шуңа күрә дә ике төрле әйбердә инде көннәшү, ягъни үзеңдә дә шулай булуыны теләү, ике төрле әйбердә көннәшүне шәригать рөхсәт иткән, ул инде бер кешенең малы булып, шул малын Аллаһ Тәалә кушкан юлларга тотса, шундый малым булса, мин дә шулай тотар идем дип омтылу, теләү рөхсәт ителә. Һәм инде икенчесе, гылымы булган, гылымы белән гамәл кылган, шәригать гылымнары булган кешегә көннәшү, ягъни Аллаһ Тәалә миңа да шундый зиһеннәр, шундый гылымнар бирсә, мин дә шулай гамәл кылар идем, һәм дә кешеләргә изгелекләрне өйрәтер идем, начарлыктан тыяр идем дип теләү шушы ике әйбердә, ике очракта көннәшү үзеңә дә шул кешедә булган кебек әйберләрне теләүне шәригать рөхсәт иткән. Һәм инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә: "Кем белем алу, гылым алу юлын сайласа, Аллаһ Тәалә ул кешегә җәннәт юлын җиңеләйтер", ди. Җәннәткә керә торган, җәннәткә илтә торган иң җиңел юл ул Аллаһ Тәаләнең шәригатен өйрәнү, гылымнарны, хәләлне, харамны Аллаһ Тәаләгә дөрес итеп гыйбадәт кылу, Аллаһ Тәаләне танып белү, аның сыйфатларын дөрес итеп аннан сорау. Шуның аркасында адам баласы бу дөньяда да, ахирәттә дә Аллаһ Тәаләнең рәхмәтенә ирешә һәм бәхетле була. Аллаһ Тәалә насип иткән безнең ата-бабаларыбызга да гылымнар өйрәнергә, шәригать гылымнарын, динне өйрәнгәннәр, ягъни 10 ел, 15-әр, 20-әр ел, 30-әр елга хәтле әле бу махсус шул шәригать гылымнары өйрәнер өчен мәдрәсәләрдә укыганнар, шәригать китапларын өйрәнгәннәр. Шуның аркасында аларның инде дөньялары төзек булган,
бәхетле булганнар, гаиләләре ныклы булган, Аллаһ Тәәләгә гыйбадәт, Аллаһ Тәәләгә гыйбадәт кылып, иманда, исламда үткәргәннәр тормышларын дөньяда һәм ахиретте бәхеткә ирешкәннәр. Аллаһ Тәәлә безгә дә барчаларыбызга үзенең туры юлдан баруын насип кылса иде, иманда, исламда булуыбызны Аллаһ Тәәлә үзен танып белүчеләр, аңлап, Аллаһ Тәәләгә гыйбадәт кылучылардан насип кылса иде һәм Аллаһ Тәәлә биргән фырсатлардан, шушы биргән гыйлемнәрдән бер өлешне алырга барчаларыбызга да Аллаһ Тәәлә насип кылса иде һәм Аллаһ Тәәләгә гыйбадәттә гыйлем алуда үткәрергә насип кылса иде һәм дә инде бу дөньяда да ахирәттә дә үзеңнең рәхмәтләренә ирешеп бәхетле бәндәләрдән булуларыбызны барчаларыбызга да насип кылса иде. Гыбадаллаһи усыйкум ва нафси би тақваллаһ инналлаһа мәа аллазина таккау валлазина хум мухсинун. Баракаллаһу ли ва лакум фил Куръанил газим ва нафа'ана ва ийякум бил аяти ва зикрил хаким иннаһу хуа самиуул галим ал гафурур рахим ал муджибуд дуа ва тубу илаллаһи айюхал муъминун лаъаллакум туфлихун.